ялкынны кайнар сәлам җибәрәм. Мин Рифат Зарипов. Димәк, эфирда җырлау китапшыруы. Күреп торасыз, бездә яңа уенчылар. Инде һәм алыштыргысыз, сез яратып өлгергән, без хөрмәт иткән иң супер-пупер мега талантлы диджей Айон! Айон, Казань, in the mix. Күреп торасыз, безнең егетләребезнең, кызларыбызның инде рәхәтләнеп, көлеп, елмаеп, кул шавып безне каршы алдылар. Димәк, алар уенга әзер. Без дә әзер, алар да әзер. Баштан танышып узыйк әле дуслар. Ерак араларны якын итеп килгән достыбыз Фәнил брат. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Фәнил Алиев, Чуваш Республикасының Батыр районы Шыгырдан авылыннан. Чуваш дәүләт университетының дизайн һәм компьютер технологияләр факультетын тәмамлаган. Буйдак, җырларга, җырлар язарга ярата. Фәнил максатчан һәм һәр эшен уйлап эшли. Хыялы кешеләргә үрнәк булып яшәү. Фәнил, мин инде барлык уенчыларга да үземнең сорауларымны бирәм. Иң беренче менә танышкач синнән сорыйм инде. Син җырлар иҗат итәм дигәнсең, әйме? Төрле кеше төрлечә язадыр инде ул җырларны. Менә бу очракта синең турында сүз баргач синнән сорыйм. Син ничек язасың? Каян килә ул илһам? Әлфияме? Дөресен генә әйткәндә, үзем дә белмим кайдан килгәнен. Аллаһ Тәгалә бирәдер инде. Ну, беренчедән тынычлык булырга тиеш. Ага. Син язган җырларыңны тыңлап карыйсың да башкаларга ошаган килеп чыкмыймы? Менә синеке оригинальный дип саныйсың үзең. Оригинальный. Менә молодец, шулай бул, оригинальный яз. Иҗатта уңышлар телибез сиңа. Алкышлар Фәнилгә. Һәм инде күчәбез танышу буенча дәвам итәбез. Безнең шулай ук чыннан да ерак аралардан килгән Оренбург якларыннан минем якташым Флорид брат. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Флорид Минкаһиров, Оренбург өлкәсе Абдуллин районы Иске Шалты авылыннан. Өйләнгән, Сургутта эшли. Гармунда уйный, җырлар, көйләр яза. Хыялы язган җырларын танылган артистлар башкаруында ишетү. Якыннарын югалтудан курка. Девизы тырышкан табар, ташка кадак кагар. Син дә шулай ук җырлар язам дигәнсең, җырлар иҗат итәм дигәнсең. Әле син язган җырларны берәр артист, күренекле артист башкарамы, җырлыймы? Күренекле дип инде Альбина Баширова. Ялама бәгыркәем дигән җыр. Альбина Баширова җырлый, әйме? Син миңа берәр җыр алып килмәдеңме соң? Ансын соңнан сөйләшербез. Ансын соңыннан сөйләшербез ди. Рәхмәт бик зур. Уңышлар һәр вакытта җырлар яз, җырла, бие, уйна, көл. Без дәвам итәбез танышу буенча. Киләбез инде. Күпләрегез бәлки танып та беләдер, күпләрегез яратып та өлгергәндер. Безнең уенчыбыз, 3нче уенчыбыз Гөлназ Сакаева. Гөлназ Сакаева, Пермь өлкәсенең Барда районыннан. Кияүдә, тормыш иптәше белән бергә кыз бала тәрбиялиләр. Гөлназ шәхси эшмәкәр, үз кибетен тота. Хыялы популяр җырчы булу. Уттан һәм ялгызлыктан курка. Әнисеннән һәм Гүзәл Уразовадан үрнәк ала. Гөлназ, кибет тотам дигәнсең, үземнең кибетем бар дигәнсең. Менә хәзер миңа бик кызык була башлады. Ул кибеттә нәрсәләр сатасың син? Нәрсәләр бар анда? Продуктымы, запчастьме? Нәрсәләр? Кием, салым? Продукты түгел, запчастлар түгел, хатын-кыз киемнәре, балалар киеме, парфюмерия, косметика. Һәм дә бытовые техникалар. Bütün нәрсә хатын-кызга кирәк нәрсәләр барса шунда бар. Бизнес әйбәт гөрле инде алайса. Субханалла, Аллаһка шөкер. Бизнес гөрләгәч инде җырлап кына торасы киләме? Әйе. Шуңа күрә җырлау вакыйгада килдек. Әйе, шулай. Уңышлар юлдаш булсын сиңа, бик зур рәхмәт. Шулай ук безнең Саба районының Шәмәрдән якларыннан килгән талантлы, елмаеп кына торган егетләребезнең берсе Рәиф брат белән дә танышыйк әле. Раиф Зыяддинов, Саба районы Шәмәрдән бистәсеннән. Хәзер тормыш иптәше белән Казанда яшиләр һәм мәҗлесләр оештырып йөриләр. Раиф үзен гади кеше дип саный. Эчми, тартмый, тиз кызып китүчән һәм туры сүзле. Ходайдан курка. Девизы без булдырабыз. Рәиф карале, менә монда күбесе егетләр җырлар язабыз диләр. Синең дә эшләрең, максатларың, хыялларың бик күп икән. Тормышта, иҗатта, гомумән бу дөньялыкта кемнән үрнәк аласың? Ну, үрнәк алам
Соба главасы Миннихановтан инде. Собадан булгач, собалардан алара кирәк. Үрнәк Рөстәм Нургалиевичтан. Senin yollar dürüst yoldan bana eken, doğru yoldan. Allah'a şükür. Gelecekte seni Allah bilse prezident edip de kuracak biz iken. Allah bersa. Oңышлар yoldaş bulsun, tilegen tileklerine erişirge nasip bulsun. Mine bit kimler bilen oturabız iken jigitler kızlar. Şolay iti biz barsı bilen tanışıp bittik. Hem biz birinci turunu başlayız. Jigitler kızlar, birinci tur bik jingil, gadi, jaylı. Çünkü orta motor ekran tıra, min ekranga ort bilen tıram, baratik siz gine көрәсіз, andağı çıkacak artistlarını, şahıslarını, yazuşular peyda bulaşak. Tanısanız orundan kışkırmıysız. Motor ittirip bulunu көтерәсіз de, яки аның берәр шигырын сөйлисез, яки берәр җырын җырларга тиеш буласыз, яки кемнеңдер иридер ул, яки кемнеңдер хатыныдыр. Шуны аңлатырга кирәк була. Әмма дә ләкин исем фамилиясын әйтергә кирәк түгел. Аңлашылды? Дөрес җавап әйтәсез икән 10 балл сезнеке. Экран күрсәтәле безгә шәхесләребезне. Илназ, иң беренче кул синнән булды. Бу нәрсәләр җырлыймы, биеме, шигырь сөйлиме? Ужашы Мәскәүдә иҗат итә. Мәскәүдә иҗат итә. Әйе. Мәскәүдән булгач, Мәскәүдә анда Яшь кыз өйләнгән, өйләнеп кайткан дип ишеттем. Кияүдә булган, әйме? Калган әйе. Мәскәүдән булгач, ике генә кыз, берсе Гүзәлия, берсе Симбил Билалова. Симбил Билалова? Әйе. Дөресме? Әйе. Алайса 10 балл синеке, Симбил Билалова. Hey, без бит Симбил белән бергә укыган, Симбилгә кайнар сәламнар җибәрик әле. Бик зур рәхмәт, 10 балл синеке, җегетләр моны аңладык ничек икәнен. Һәм инде дәвам итәбез икенче шәхесебезгә дә күз салып узыйк әле. Иң беренче кызлар синнән булды. Нишли бу? Биеме? Ул шигырьләр иҗат иткән. Шигырьләр иҗат итә. Иткән. Менә әле күптән түгел генә 131 яше уздырдылар. Әгәр Ничә яшын? 131 яшен 131. туганына дөресен әйткән. No 131 яшын уздырган булгач инде билгеле инде бу кем икәне. Биек Тукайыбыз, Габдулла Тукай. Әйе. 10 балл синеке. Компьютер күрсәтәле безгә чираттагы шәхесләребезне. Гөлназ? Түбе Ульяновский районның бик муллы матур тавыш, заслуженная артистка, зәңгәр күзле, Күзе зәңгәр булгач, бик уникаль тавышлы, необычный. кем икән соң ул? Нинди җыры бар? Нәрсә җырлый? Әйтмәсин, авыр сүз әйтмәсин. Ялгылый түгел. Жаным, жаныкайым диеп, сине ömrüm boyu sıyıp. Şol җырны Зөфәр Хәйретдинов белән дә җырлаган. дуэт. Менә аңлый башладым, сез сөйли башлагач, җаным җаныкаем дип, әлбәттә инде ул Зөфәр абый белән җырламады, ул кем белән җырлады әле? Әйе. Гитарада уйный. Әйе. Ансы безгә кирәк түгел, безгә фотода булган кеше кирәк. Микшәр кыз инде. Алсу Абелханова. Улмы? Әйе, шулай. Ник кул шапмыйсыз, шатланыгыз, сезгә бит 5 балл бирдем мин. Рәхәтләнеп, куанып, көлеп утырыгыз. Инде икегез дә булыштыгыз, шуңа күрә икегезгә дә 5 балл. Һәм без күчәбез чираттагы җырчыбызга. Шыгырдан, нишләп йоклап утырасың? Белсәң кул күтәр, давай Флорид. Уйында тоже, по-моему, шагыйрь. По-моему, шагыйрь, да? Кем икәнсең бу? Нәрсәләр яза икән? Шигырьләр яза икән белән кем әйтәм. Шигырьләр язганын беләсең, син дә беләсең, әйме? Син нәрсә яза дип беләсең аны? Мин дә шигырь язган дип беләм инде. Шигырьләр язганмы? Менә шушы кешенең хәзер әйме? Берәр шигырын сөйләп бирсәң миңа, мин сиңа 100 балл бирәм. Менә кайсыгыз менә шушы кешенең берәр шигырын сөйли, шул кешегә 100 балл була. Килер язган ул. Нәрсәләр яза? Килер язган бай. Килер язган моны. Килер язган икән. Менә яңа башка килеп җитә башлады. Нинди килер язган? Килер язган булгач кем инде ул? Композитор була. Инде мин сезнең күзләрегездән таныдым. Экранны күрмәсәм дә, биек язучыбыз инде
Bunu söz белән генә дә әйтеп битереп була торган кеше түгел. Бу да булса, әлбәттә мин моны карыйм да әйтәм сезгә кем икәнен. Бу Салих Сәйдәшев бит. Монарга көчле алкышлар булырга тиеш, хөрмәтле дуслар. Инде бал берегезгә дә юк, һәрберегез дә шагыйрь дип сөйли башлагач, мин инде аптырап та киттем. Ну ярар, күчәбез чираттагы шәхесләребезгә. Гөлназ, иң беренче кул синнән. Benim yaktашым Пермский край, Барданын. Мен örnek alam. Бик матур моны җырчы, атказан җырчысы. Бардадан булгач билгеле инде, Бардадан булгач билгеле үрнәк тә алам дигәч, әлбәттә ул да булса Гүзәл Уразова. Шулмы? Шулай. Ник шатланмыйсың, кул чабырга кирәк монда. 10 балл сиңа. Бик зур рәхмәт. Беренче тур тәмам. Күчәбез икенче турга. İkinci turunu başlap җибәрер алдан мин кулыма шушындый матур үземнең җырлау дип язган папкамны кулыма алам да, һәм инде башлап җибәрәбез. Икенче тур шулай ук экран белән бәйле дуслар. Экранда төрле башваткычлар, ребуслар килеп чыгачак. Сезгә шуны бергәләшеп карап, фикерләшеп, аларны нәрсә берләштерә икән рәсемнәрне карарга да әйтергә генә кирәк була. Җавапны дөрес әйтәсез икән, 10 балл сезнеке. Бары тик монда вакыт кыска, 30 гына секунд уйларга бирелә. Сез әзерме? Әзер булсагыз киттек, беренчесен башлап җибәрәбез. Логиканы тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икәнен ачыкларга кирәк. Карыйбыз экранга. Иң беренче кул сездә булды. Бу экзамен. Бу экзамен. Экзамен дип уйлыйсың. Но экзаменнар, зачетлар, шул вакыт нәрсә дип атала ул? Сессия. Дөрес сессия 10 балл. Менә бит. Дөрес җавап һәм балл синеке. Күчәбез икенче сорауга. Икенче бирим нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Тыш врачы. Смех. Тукта. Иң беренче кулланардан булды. Тыш врачы. Теш врачы. Тыш врачына барар курка. Теш врачы ук түгелдер дип уйлыйм. 30 гына секунд. Давай кайсыгыз тиз. Нәрсәләр бу менә? Әйдә. Настроение, характер. Ага. Настроение, характер, татарчасы. Татарча. Ну син дөрес юлда барасың инде. Әйе, дөрес. Настроение, хис, кичерешләр хәзерге мизгел. Дөрес. 10 балл сиңа. Күчәбез өченче сорау танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырчының исемен һәм җырчысын әйтергә кирәк була. Киттек экранга. Гөлназ тагын. Бу Зинера белән Рамазановларның клипынан Ага. Үпкәләмә дигән җыр. Үпкәләмә дигән җыр. Үпкәләмә дигән җырлар инде шулай. Дөрес, әйе. Үпкәләмә дип җырлыйлар. Дөрес 10 балл синеке һәм күчәбез инде без 4нче сорау. Аларны менә монда шулай ук 3 сурәт килеп чыгачак. Аларны нәрсә берләштерә икән? Бары тик сез генә әйтергә тиеш. Киттек җегетләр, кызлар. Музыка. Шулай дип уйлыйсыңмы? Шулай дип уйлыйм. Дөрес 10 балл синеке, шулай дип уйласаң. Афәрин. Һәм инде күчәбез 5нче соңгы сорауга. Экранда шулай ук сурәтләр нәрсә берләштерә икәнен табырга кирәк. Карыйбыз. Әйдәләрем бурык, братым, әйтеп күрсәт әле. Бу инде нәрсә дип әйтим икән инде сиңа диген. Менә шушлар булгач, менә булар кай вакытта була? ширләгәндә инде. Авыру вакытында. Молодец, дөрес бит инде вакытында дип әйтмә, авыру гына дигәндә дөрес 10 баллны алабыз да, икенче турга нокта куябыз да, күчәбез 3нче турга дуслар. Инде 3нче турыбыз безнең дуслар тагы да җиңел, тагы да рәхәт, тагы да күңелле булачак. Чөнки бу турда сезгә бары тик төрле композицияларны тыңлап, төрле җырларны тыңлап, кем башкарганын һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк булачак. Иң беренче инде без синнән башлап җибәрик әле. Син инде татар эстрадасы белән кызыксынып торасыңдыр, җырлар язган кеше.
Шулаймы, юкмы? Шулай. Жырчыларны беләсең инде. Алайык түгел, мин яшьтән үк тыңлап үскән, но хәзерге вакытта алайык тыңлаганым юк. Салават абыйны гына тыңласам. Салават абыйны тыңлайсың. Ну, бәлки Салават абый туры килер, бәлки башкасы туры килер. Шуны тикшереп карыйк әле. Киттек, игътибар белән тыңлыйбыз. Юк, белмим. Белмисең? Юк. Ишеткән дә юк. Ишеткәнем бардыр инде, истән чыккан. Истән чыккан. Җавап юк. Салават Фатхетдинов җырлый бугай. Может быть. Тыңлатып күрсәт әле. Canı yaralı, yüreklerin yarası. Бу Салават абыйның яшь чагы. Sende sizden bilgilere. Aşık canlar bizgine tügil. Şular bulmasın indi. Дип җырлagан булыр Салават абый, әйме? Гөлназ, шулай күз алдыңа килдеме синең? Минем дә шулай күз алдына килеп китте. Әлбәттә бу Азалия Зиннәт булды инде. Ярар. Бер нишләп тә булмый, 10 балсыз гына калабыз. Ә бары тик күчәбез икенче җырга. Киттек. Şeyler җиткән Зәңгәр күз, Булат Нигъмәтуллин, Зәңгәр күзләр. Әфәрин, тыңлат әле Айон. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне, онытмаган мин сагынам, сагынам, мин сине һаман да яратам. Мин дә сезне дусларым шушылай яратам, җырлап кына торсагыз, дөрес җаваплар әйтсәгез, мин сезне һәр вакытта яратып кына торачакмын. Һәм инде без күчәбез 3нче җырга. Беләм дә инде истән чыкты. Беләсең, белсәң әйт. Ну, мен сиңа булышалам. Булар дуэт. Ирле хатынлы. Или хатынлы, ирлеме? Бул үземә генә дигән җыр түгелме? Шул, бул үземә дигән җыр. Рамазанов var, Ризат, Зинера. Әфәрин, молодец, дөрес. Шулмы? Бул үземә генә, бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулы елемә, белдермә, бәгъләр булыр икән. Эх, менә бит. Шундый кызып кына киттек әймен. Но инде килеп тә җиттек, күчәбез. Алар ит, брат, синең янга. Син инде шулай ук җырлар язгач инде барсын да беләсең, барсын да тыңлыйсың, бик күп җырларны беләсеңдер инде, әйме? Күп беләм дә, ну, әле каушата. Каушама, мин бит синең янәшәңдә торам, мин бит инде якташларны бит инде ташламый. Шуңа күрә, әйдә киттек бергәләшеп, иң җиңелләрен генә тыңлатам сиңа. Тыңлап кара әле, буларны. Күпме кыланырга була? Булышсаң ярыймы? Элвин Грей түгелме? Түгелме, может, шикелле, наверное дигән сүзләр юк. Конкрет җавап бирәбез. Элвин Грей йырлый инде. Әйе. Менә Җырның исеме? җырның исеме Менә соңгы вакытта бик күп әйләндерәләр инде ул җырны. Радио кабызсаң да, телевизор кабызсаң да, утюг кабызсаң да шул җыр җырлый. Әйдәле. әзгенә хәл истән чыккан инде кара. Менә кызлар өлгергәч кая китәләр? Өлгереп җитәләр дә Кияүгә чыгу. җырның исеме? Кияүгә чыгу. Молодец!
Шул микән? Дип җырлый Элвин Грей булды. Афәрин, дустым. Күчәбез, тыңлыйбыз икенче җырны. Бик таныш та. Таныш булар, таныш. Бу гына түгел, алар сәхнәгә чыксалар, бөтен сәхнәне яулап алалар. Лилияләр. Берсе, як инде, берсе пышка, А, берсе шишка, берсе просто. Зиләйлә. нем. Ә? Зиләйлә. Зөләйлә, әйе, җырның исеме? Җырның исеме так. Ничәләр анда? Якташым, җан дустым, кан кардәшем, әйт инде. Аңлыйм да инде мин синең искә төшмәяс генә менә. Bir, iki, üç, cevap. Nöbetinde mi zırnın istemini de almayayım indi. Tınla talayon. Dağlardan yılıp Utkunlarga atkan Düzelmezlik benim can yaram Dağlardan yılıp Utkunlarga atkan Мәңге düzelmezlik can yaram Can yaram degan jır bilen Züleyla idi bu. Min indi nerse deyip de ayta almayayım. Neçe bal birimiz iken indi sana? Min indi sana 10 bal bire almayayım indi. Bir uk rencime, upkeleme, kaytıp benim naşar kişi iken deyip söyleme. 5 kine bal birem aşılanmasan ya mı? Kanaat mısın? Rahmet. Köşemiz şirattağı 3. jırını tanıdık hali. Belki bu sana dolu cevap verirsin. Мин яратам сине Татарстан. Салават Фатхаддинов башкаруын. Әфәрин! Әфәрин! Дөрес! Тыңлат әле. Яшер яуган, яңгырларым өчен яратам. Дөрес җавап биргәнегез өчен, шуның өчен сезне яратам. Җегетләр, сезгә рәхмәт әйтеп, без күчәбез инде. Bu yakka Gülnaz yanına kilebez. Gülnaz, sen bana jigitlerini tınlap oturdun indi, jırşlarını tınladın. Min de cevap bire alır mı miken deyip şunda işte ezgine burşulu var mı? Бар алай. Var da. Барайын. Mene hazır şu bütün kavşalarını çıkarıp at, burşulularını unut. Hazır oynayız, hem barsana da dürüst cevap vereceksin. Амин. Allah tilese. Gittik tınlıyız birinci jırına. Дөресен әйтәм, ишеткәнем юк. İşitkenim olmasa da mesela sen alay sırası kutulmalı işitkenim yok deyip gene. Bunda bit indi oynarga kelgəç tırışırga kerek. Men sana mene buluşam, mene yaktaşqa buluşkan şekilde sana da şulay. Mene gün bula şunday, andi isim bula, jırның isimi şulay deyip atala mene. Nindi günler bula? Mene yaz, Яхшы көн, язгы көннәр. yazlı günler bula, mene şular. Кыяшлы көннәр. Kıyaşlı günler mene nise deyip atalar şular. Табигать. Вай. Ajırşasın insin boya bir tapkır aytkan edin уже. Кыяшлы көннәр, якты көннәр, матур көннәр. Yağırsız Ya- gün, nindi gün deyip atala. Яңгырсыз көн. Әйе. Deyip atalmayın indi. Әйдә. Аяз көннәр, яңгырсыз. Әйе, Oyaz gün deyip atala. Jırның isimi Oyaz bolsun dey. Jırşasының isemi neşek ekan? Алсу Абылханова түгелме? Түгелме түгел инде дөрес Алсу Әбелханова. Тыңлат әле, шул микән? Ай, рәхмәт. Тыңлат әле.
Ay yazım, durmuşluğun yazı. Böyle gittim bina, merhametli nazım. Böyle yürüyen var yollarımız. Maturitet olsun, nikah kıylarımız. Mına bit birge bulgandan işe mi rahat jingil. No, unuk bal verip bitirip bulmayın elbette. No, 5 bal verem, upkalamıysan mı? Olaysa 5 bal? Yok diyeli ol, şatlanırga kirek indi mında. Hem kuşabız ikinci jırını da tınlap qarayıq әлі. Алсу Азат Фазлыевлар. Клиплары да бар. Яшик, ничектер. Ямлендіріп жырланып шығады. Алсу біле азат болғаш алар міне. Міне, кіші бірсін көреді міне шул кішіні көреді. Башы кете ұнтыла, юғала міне бүтін dünya мәшәқатларын ұнытта да гүл шуның турында ғана ойлап бері. Нишлеген кіші бола ол? Гүлнас. Bu turmuşqa qayt indi unut indi ul kibetlerini. Onda baribir sotalar, burşılma, anın kibetçisi var. Tavarın qaytaralar, kitireler. Eytemin da jarlaw kiga qayt. Bizning bilen. Жырлашып, гүрләшеп яшик. Яшып. Менә син минең әтеңне кара. Менә bir егет, bir кызга гашык бул. Исемен дә әйттем бит инде мен сиңа уже. Гашык булуйм. Гашык булам көн сайын дигән җыр иде. Тыңлат әле, шул микән? Хәсинең белән минем дә настроение бетте инде. Алый тәридем, Gönlün terlidim Durmuş yolundan üzerine şiteklep terlidim Гашык булу дигән үзем әйттем инде, Алсу Азат дип иң беренче. Син әйттең, шуңа күрә тагын бер 5 бал синеке. Күчәбез 3нче җырчыны да тыңлыйк әле. Jäl түгел, сағындым сөйгенімнен. Низамов, Расим Низамов. Расим Низамов. Жырның исеме? Jäl түгел. Жәл түгел, шундан соң нәрсә? Ди. Жәл түгел. Ey Allah'ım. Ey Allah'ım demeyin de. Gıbırlarım da жәл түгел. Ey Allah'ım. Gönüllerinin jäl түгел, sağındım süygenimne. Jырның исеме? Sağındım süygenimne. Әфәрин! Әфәрин! Кылнас, молодец. Тыңла тайын. Üzgülemegez Ernigen yüreğimde Gönüllerimde şel tügel Sağındım sigenimde Кылнас, рәхмәт инде сиңа. 10 бал синеке, 10 бал. Менә бит. 50 алла 5 мулла белән диләр мәле. Дөрес җавапларны алдык һәм күчәбез почти президент янына. Шәмәрдән җегетенә. Раиф брат, син әзерме? Әзер. Ага, галстукларны тигезләп кой. Шулай итеп матур иттереп һәм тыңлыйбыз җырны. Киттек. Жыры тоныш та, киyi de тоныш. Ну, кім екенін ұныттым бит. Әйдә, җырыңны әйт тә. Җыры таныш булгач. Жыры тоныш сүзләрі келеші керек. Сезләре? Сезләріне тешанар жырында біләйін. Хатын-кыз җырлый моны. Хатын-кыз җырлый. ТНТ каналының клиплары да күрсәтәләр аның. Ул менә мин сиңа тагын ничекләр әйтим икән инде. Баласы белән. Әйт инде. Сен бит президент. Әйтмисеңме? Әйтмим. Әйдә, ничек икәнсең инде?
Неше керді? Жаңа тағы бір ойнатып. Тағы бір ойнатып, әйде, барсына да болыштық, сені тағы бір тапқа тыңлатып көрсет енді. Сен менің балақайым. Мен? Жоқ, сіз түге. Сіз түге. Жырлы. Жыры сен бала. Әйе, сен менің... Балақайым, Ну, шулай енді, әйе, сен менің матурқайым, әйе, жырның есімі. Балақайым, матурқайым, әйе, балақайым, матурқайым, әйе, президент нәрсе істеді ярай. Президент қыря тұрыштыр. Кім жырлай? Сен менің матурқайым, сен... Алсу, жоқ. Жоқ? Жоқ. Даже Гүлназ жоқ дей. Ну-ка? Ну, аға баштана, Алсу түгіл. Тағын кім бұны? Айгел. Түгіл. Әйде, бүттін есімлік әйтіп шығайлы, татар есімлерін. Ей. Ник білмейсіңдір енді, тыңлат енді айон. Сені менің бәғіркәйім, сені менің бәғіркәйім, сені менің асыл қашым, сені менің матур қызым, Әйе, жырның есімін дұрыс айтқан едің енді. Жыршысы кім болды? Альбина Панаева болды. Ну, жырның есімін дұрыс айтқаның үшін сенға 5 бал береміз енді. Асып қалдырыңыз. Әлі біздің Шәмәрденге келесі бар. Шуңа көре көшеміз екінші жырға. Әйде, мен сенға жыршысын да көрсеттім, жырын да айттым, мұндан сен не тонырға тейішсің. Мұнда югіргеніңізде өттігі сіз. Кім югіресі оны? Әйе. Жыршы. Міне мен сенға айтам, алдағы тапшыруда бұл жігітіміз біздің білен шошы жырлауы тапшыруда қатнашты. Илназ Гареев. Илназ болды ма? Илназын дұрыс айттың бет енді. Гареевлер қойын келіп кірді енді. Гареевлер білем. Илназ сен ненде жарын? Міне мен не ішледім сен жаңағына? Жүгірдіңіз. Жүгіруінің тағын екінші түрлісі? Тағында қатырақ жүгіру? Шабам яныңа. Яныңасы керек! Жүгірем яныңа, шабам яныңа. Ну, сен бітірісін бірге қоштың енді мұнда. Илназ Гареев, жүгірем деген жыр. Жүгірем деген жыр түгіл ол, екінші шірек. Екінші шірек, әйе. Нешек? Әйде, все конкретно. 1, 2, 3, жауап. Жоқ. Менің жүгірулерім әрәмге кетті, достылар. Жырыны тыңлайық әлі. Әй, шабабыз, уақыт жетмейміз, түгіл жеген уақыт ұялар. Бір минутта уақыт баған миышы, өзі бір минуты дүнияның. Bir dürüst cevap tabi almayız. Şolay. Bir şılırlık orun yok. Elbet bizni şiratta 3. jır kütüp tura. Gittik belki mısına cevap veririz. Qorab durasın. Eyde cevap ne? Kim zırlı? Tam bir oynadık olmaz mı? No. Ozan'ın 2 tapkır etmiler kardeşini. No zırlı okuyda zırını tınlatalar. Eyde.
Тагын бер тапкыр тыңларга. Yok, beden gerek değil. Булды. Beden gerek değil. Aha. Hazır. Вот. Tilişinden anlatırayım da. Менә минем üstte нәрсә? Kulmek. Әйе, нинди күлмәк? Ok. Ак күлмәк булгач. Туй kulmegi. Ok kulmek. Ok kulmek. Ник ул туйларны кыстырасың син? Ак күлмәк булды әйтте. Ok kulmek. Әйе, ишеткәнең юкмы бу җырны? Кем җырлый? Ак күлмәк турында нинди җырлар беләсең? İşten yok. Ok kulmek tanımda. Ишеткән юк? Yok. Әй, айон булмый бу. Тыңлат. Бу бит инде легендарлы җырларыбызның берсе бит инде бу. Габделфат абыйның Ак күлмәк дигән җыры булды. Әйдә. Борчылырга урын юк, бернишләп тә булмый. Дөрес белгәннәренә җавап бирдек, белмәгәннәре калып торды. Шуның белән инде кызык итеп, матур иттереп, 3нче турыбызның да ахырына якынлаштык дуслар. Ә без хәзер иң матур, тагы да кызык, тагы да рәхәт, тагы да җайлы турыбызга күчәбез. Ансы инде 4нче тур. 4нче тур бик рәхәт минем өчен. Сезнең өчен дә шулай ук булачак. Чөнки сез үзегез әзерләп килгән, үзегез яраткан, үзегез теләп җырлаган, башкарган җырыгызны безнең тамашачыларыбызга, дусларга, сезне карап утырган гаиләләрегезгә һәрберсенә дә башкарып, айонга, миңа башкарып җырлый торган җырларыгызны бүләк итәргә тиеш буласыз. Синнән башлап җибәрәбез инде. Безгә нинди матур, нинди мәгънәле, акыллы җыр алып килдең икән безгә. Мин эш-эштән бирле Салават абыйның җырларын тыңлап, үскән, җырлап үскән, шуның өчен аның юк дигән җырын җырлыйм. Ага, Салават абыйның иң матур җырларының берсе. Аның бар җырлары да матур. Юк. Сәхнә бар. Кайчакларда бу язмышны булмыш ул аңлап, сине түгел үземне яши мин алдап. Үзем юк дигәне булсам да син миңа кирәк. Бер-берсенә каршы килә акыл һәм йөрәк. Юк, юлларыма karşı çıkma yok, kullarımdan yalgış tutma diksin. Işana gürmezin kar, benim işini var diksini var. Üzüm seni kuğanı bulam, git digeni bulam. Başkalarına şulay karşı git digeni bulam. Bu dünyada başkalar küp diksin birgine. Mine karşı gide alga dul bitsin gene. Yok, yollarıma karşı çıkma yok. Kullarımdan yalgış tutma diksin. Işana gürmezin kar, benim işini var diksini var.
Ayakları bilen Gürsem yalgız seni üzüğünü Aşığımdan keşke duyam min üzümünü Yanına da kile almayayım gidere olmayayım Lakin seni başkalarına min bire almayayım Yok Yollarıma karşı çıkma yok Kullarımdan yalgış tutma tiksin Işana gürmez inkar Benim işini var tiksini var Yok Yollarıma karşı çıkma yok Kullarımdan yalgış tutma tiksin Işana gürmez inkar Benim işini var tiksini var Tiksin Işana gürmez inkar Benim işini var tiksini var Benim işini var tiksini var Neferin Fenil bik zur rahmet. Şundan da Salavat abinin en motor jırlарын bizge bölek etkenin için sana bik zur rahmet edebez. Hem bik usta ettirip başkarganına bik zur rahmet. Fenil rahimit otur. Biz indi rahmetlerini eydebez. Biz şundan da yaratabız, tınlıyız, motor, şep. No bizning karaoke aparatı özünün balların tağı da üyüp birsin için ihtibar ekranlarga qarayız. Yok dep turmadi bizning aparat. Çıgardı da 88 balını salıp koydu sana. Big eybet, big şep. Qanaqatmısın Fenil? Qanaqatmi? Bu bal bilan 88. Riza Allah'a şükür eyme yarar eyvet bulsun. Yaktaşım, can dostum. Abdülilni çekiti. Eydeli, sen de bizge boş kul bilen kelmegensiңdir. Nindi de bolsa birer jыр әзірлеп келгенсиңdir. Nindi jыр ул? Салават абай репертуарынан уфтанма. Мына монда Салават абайның жырларына рахатланып тыңлыйбыз икән әле. Әйдә, уфтанмыйчыгына рахатланып шушы сәхнәдә сыздырыйк әле шушы жырны. Tanımağımlar yastığı gütedip Çalış yaşa görsen de uf tanıma Yaz gilede gideğimler şolay öde Uf tanıma, uf tanıma, uf tanıma Yaz gilede gideğimler şolay öde Uf tanıma, uf tanıma, uf tanıma Tanıma senin uzağın gımerin Uyuna gelip gene ötemegen Sina nasip bulgan akbehit zor şatılık Yaktı geneli bit bitmegen Sina nasip bulgan akbehit zor şatılık Yaktı geneli bit bitmegen
Utanmaq mərlər yas gibi gütədi Ol şəşi görsən də utanma Yas gilədə gidər mər şolay ötə Utanma, utanma, utanma Yaz gilədə gidər mər şolay ötə Utanma, utanma, utanma Utanma, utanma, utanma Alkışlar Florensiya rəhmət matur ettirib bunda Salavat abinin şundan da icad kişəsindən uzdurası qaldı. Bik zor rəhmət. Eytib seni özünün kristına oturtduk da indi bizning karaoke aparatının öz bilgisi, öz bəhəsin sana görsətsin əli ekranda. Neçə bal qoyur mikən? 74 bal. Naşar bal tөгül betin değil mi? Bir gayret, keyiflerini kütlerimi jibere turgan özün kanagattır bit. Kanişni, ol da kanagat, biz de kanagat. Mana dostlar biz indi devam etemiz. Matur ettirip jırlıyız. Jırla okuğa kelgeç. Hem indi gelin seni şakırıp çıgarıq əli birege. Rəhimit əli, sen bizge nindi matur jır əzirlep geldin iken? Ашхабад жыры. Ашхабад жыры, барымызда білген, яратқан матур жырларымыздың бірісі. Рәхмет сәхна сенікі. Hey dostlarım, dostlarım lan, dostlarım, dost eşlerim. Hey dostlarım, dostlarım lan, dostlarım, dost eşlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerim. Alma ağaçım şeşek attım ayının 15'lerinde Alma ağaçlar şeşek attım ayının 15'lerinde Alma ağaç şeşeği gibi benim dost eşlerimde Alma ağaç şeşeği gibi benim dost eşlerimde Orman işlerinde ormanı kırsam şığalımam indi Orman işlerinde ormanı kırsam şığalımam indi Türlü ağaçta türlü kışlar sayradı zalımam indi Türlü ağaçta türlü kışlar sayradı zalımam indi Dostlarım kaderlerim Hey dostlarım, dostlarım, dostlarım kaderlerim Yaşın ömürleri gelmeyi belgez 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 kaderlerim Ay dostlarım, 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 kadirlilerim, maturlarım, akıllılarım Şuşunday matur jırlar jırlap bölek etkenin gülləsine bik zor rahmet eytemiz Hem zatabız özünün urununa Hem şuşu dostlar jırına indi Şulay yok bizning aparat
senin жырға да өзінің оценкасын қойсын әлі. Нешәлі қояр мекен? Міне бит. Достар шәйінді ташламайлар, алар өз балларын берелер. 87 бал, бик әйбәт бал, бик зор рәхмәт. Һәм инде біз Рәйф брат. Ай, дұрыс, сразу шыққанда оқыл айтып шығасың. Сен бізге нендей жыр әзірлеп келдің екен? Балашағым Илгәрәйнің жырын жырлап Аха, өтмекшiyim. Илгәрәйнің матур балашағым деген жырын бүләк итеп узалы бізге. Рәхимет, сәхнә сенеке. Әйдәгез балаша дүниясына қайтып келейік әлі. Балашағым гүлдей іске düşen, su şeşretip suları körüler. Көңілімде unutulmaz bulup, мәңгі қалды матур мезгіллер. Ойда қалды güzel балашағым, unutulup ойнап йөрүләр. Әнкәйемнің ұрышасын біліп, Qurqa iyə körülər. Oyda qaldı güzel balashağım, unutulup oynap yürülər. Ənkəyimnin ұрышасын bilib, Qurqa iyə körülər. Jeylər jeteş bəpyə saklıydık, Әкиәтli yeşil olanda, Әткәй қаздан қорқып йылауларым, Хәтерімдә әлі һаманда. Ойда қалды güzel балашағым, Unutulup ойнап йөрүләр. Әнкәйемнің ұрышасын біліп, Qurqa иге көрүләр. Ойда қалды güzel balashağım, unutulup oynap yürüler. Ənkəyimnin ұрышасын bilib, Qurqa iyə körülər. Хәтерімдә булға шешек тутып, мәктәп бусагасын атлавым. Укытучы апай белән бергә зур тактага хәреф язулар. Ойда қалды güzel балашағым, unutulup oynап йөрүләр. Әнкәйемнең ұрышасын біліп, Qurqa iyə körülər. Oyda qaldı güzel balashağım, unutulup oynap yürülər. Ənkəyimnin ұрышасын bilib, Qurqa iyə körülər. Ənkəyimnin ұрышасын bilib, Qurqa iyə körülər. Афәрин, бик зур рәхмәт сиңа. Шуннан да син безне барыбызны да хәзерге минутта, хәзерге секундта балачакларыбызга әйләндереп алып кайттың. Менә мин син җырлаганда шуларны уйлап отырдым, күз алларына килде. Шул ук казлар да, шул ук әнкәйнең ырышканнары да, үземнең шук чакларда син дә шуны уйлагансыңдыр. Бик зур рәхмәт әйтеп сине үзеңнең урыныңа утыртыйк әле, Затык. Инде безнең компьютер үз бәясен бирмичә калмас. Карыйк әле.
Mine bit, Balaşak şırına 78 bal koyup jiberdi bizning kompüterimiz. Onlarga da bek zor rahmat aytamiz. Sizge de oyuncularımız bek zor rahmat aytamiz. Indi mine eli benim sizning bilan ayrılışası da kelmey, hoşlaşası da kelmey, sağbulaşası da kelmey. Emme de lekin indi oyunning oxirina kelib jetganmiz. Hozir endi qaysing'iz necha bal to'plaganini aytar mezgillar kelib jetdi do'stlar. Mana endi hozir do'stlar ixtibor bilan tinglag'iz. Qaysing'izda necha bal jiyildi ekan 4 tur davrida. 4-o'rinni yovlagan 83 bal bilan bizning o'yinchimiz Raif Zayeddinov. Rahmat Raif. Chiqib pasali bizning anga. Bizning 124 bal bilan 3-o'rinni yovladi Florid Minkahirov. Florid rahmat. 128 bal bilan 2-o'rinda Fanil Aliyev. Fanil rahmat. Hem indi birinchi o'rin jenguvchimiz 152 bal egasi Gulnaz Sakayeva. Birinchi o'rin do'stlar. Alqishlaymiz, alqishlaymiz. Birigizda bir shilmag'iz, hurmatli o'yinchilarimiz. 4-chi, 3-chi, 2-chi o'rin olgan o'yinchilarimizga bizning Iva Mebel fabrikasidan maxsus sertifikatlar bilan bo'laklik ala sizni. Taldan yasalgan nık hem ekskluziv kol işlenmeleri Iva Mebel fabrikasında. Iva Mebel, ekologik çista produkt hem qabatlanmaz dizayn. Fabrika adresi Baltaş rayonu Yangul avla. Endi do'stlar, birinchi o'rin olgan bizning Gulnaz Sakayevaga maxsus Gulnaz senga shunday TMTV kanalidan sertifikat topshiramiz. Sening o'zingning eng yaratgan jurlaringni TMTV kanalidan rohatlantirib boshqaruv mumkinchiligi beramiz senga. Hem endi onun bilan cheklanib qolmaymiz. Sizni, bizni, barimizni qarab o'tirgan tomoshachilarga bir-ikki kalima so'z aytirish uchun so'zni senga da beramiz. Men bek shod bunda keluvman. Ijroqoradan kelib, 600 kilometr kelib, rahmat chaqiruvinizga. Bunda bizni yoqlarda TMTV kanal yo'q. Bunda kelgan sayin gil televizorni qabul shu TMTVni qarayim. Siz de gil shuni qarag'iz. Unishlar sizga sog' salomat bo'lasiz. Bek zo'r rahmat. Shundan da do'stlar, TMTV kanalini qarag'iz. Shirlovi kitob shirini unutmag'iz. Har vaqtda kutib olib, qarab turing. Agar do'stlar sizning de shu sahnada, shu zalda bizning bilan birga bo'lasing'iz kelsa, qatnashasing'iz kelsa, rahim etingiz. Biz sizni tuzimsizlik bilan kutib qolamiz. Onun uchun boritik bizning shu elektron adresga o'zingizning fotolaringizni, videolaringizni, jurlaringizni jibarigiz. Biz sizni kutib qolamiz do'stlar. Endi har vaqtdag'icha jurlovkining oxirida birgalashib o'zimizning eng yaratgan motor jurlarimizni boritik sizning ishingina bo'lak etamiz. Suyu og'ashi. Turmuşda bula türlüşe yayılmay ayasını Birgen aşık sınavlarga düzelirsin mi sınımı Seni minem siyev ağaşı jimişe düşer miken Yuklarına sile gidip ömre müter miken Seni minem siyev ağaşı jimişe düşer miken Yuklarına sile gidip ömre müter miken Elimde şeşek attın Huş hislerini siptin Bağlamadım bir vakitini Silmini taşılap gittin Silmini sıyıp ağaşı Jimişe düşer miken Yukarına sile gidip Ömre müter miken Silmini sıyıp ağaşı Jimişe düşer miken Yukarına sile gidip Ömre müter miken
güneşte iki şiye kızarıp pişer miken senin bilen koyşan irken berge bolarmaz miken silmine seyev ağaçı jimeşe pişer miken yukarıla sinek edip ömre öder miken silmine seyev ağaçı jimeşe pişer miken yukarı